Рәмия, күңелле уен уйныйбызмы? Әлбәттә уйныйбыз, Рамай. Ә нинди уен? Татар халкының «Күрсәт әле үскәнем» дигән уйынын. Рәмия, мин сиңа төрле эшләр башкарырга кушам. Ә син кушылган эшне үтәргә тиеш буласың. Мин бит бу уенны уйный беләм. Менә шулай дип, син мин эшләгән эшне кырыйдан әйтеп торырсың. Белгәч, бик яхшы. Димәк, башлыйбыз. Күрсәт әле үскәнем, ничек песиләр йоклыйлар. Мяу, мяу. Менә шулай, песиләр йоклыйлар. Рәмия, ә песиләр йоклаганда мияу-мияу дип әйтәләрмени? Бик оста булсаң, әйдә хәзер үзең күрсәт. Ә мин эш кушармын. Әйдә, әйтеп кара алайса. Күрсәт әле үскәнем, ничек мотоцикллар йөри. Охо! Зур тизлек белән мотоциклда хәрәкәт итү. Бу бит минем хыялым. Мин бик матур, ямь-яшел төстәге мотоцикл өстендә утырам. Бер заман син киләсең һәм нәкъ шундый ук төстәге мотоцикл белән. Без синең белән ярыш үткәрәбез. Кайсыбыз беренче килә, шул җиңүче була. Рамай, син хыялларга бирелеп киттең бугай. Кушкан эшне күрсәт әйдә. Менә шулай, мотоцикллар йөри.